Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 40 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Биктимирова Гөлфия Исмәт кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Наҗия, энесе Илдар, тормыш иптәше Гүзәл, балалары Элина, Азалия һәм Айдар кытлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Татлы балам 40 ел элек Ульяновск өлкәсе Николаевка районының Татар Сайман авылында якты дөньяга аваз салды. Акыллы һәм тыйнак, сабыр, тырыш булып үскән балам язмыш сукмагында булачак тормыш иптәше, кадерле киявем Рамилне очратып матур гаиләләрен кырдылар. Олы сөю билгеләре булып берсеннән-берсе татлы җимешләрем, 3 оныгым, Эмилия, Салават һәм Ләйсәнне миңа бүләк иттеләр. Кадерле кызым, яраткан һәм бик кадерле булган бер туган кардәшем, апам. Бүген синең сәер һәм шул ук вакытта бик матур булган күркәм юбилей тантанаң килеп җитте. Күпләре бу санга куркыбрак та карыйлар, әмма бу һич кенә дә бушка икәнен әйтәсебез килә. Күз салалы тирә-ягыңа. 40 яшендә инде син назлы бала, җылы җанлы кардәш, яраткан һәм яратылган хатын, 3 тапкыр газизәни, тугрылыклы дус, үз эшеңдә дәрәҗәле белгеч булырга да өлгердең. Шушысың һәр кешенең яшәү максаты түгелме? Син кичкенәдән үк бар алынган эшеңне җиренә җиткереп эшләргә өйрәндең. Күңелең тугрылык һәм гаделлек сөйде. Бүген дә син якты дөньяга олы шатлык китереп, тирә-юньдәге бар кешеләрне дә бәхетле итеп яшисең. Өеңдә уңган куллы хуҗабикә. Кайчан гына килеп кермиек, өеңдә пөхтәлек хөкем сөрә. Тәмле ашларын пешереп, кунакчыл җанлы булып һәр вакыт җылы сүзең, ягымлы елмаюың белән каршы аласың. Балакаем, йөземә кызыллык китермичә, ылгайган көнемдә яшәешемне бизәгәнең өчен рәхмәт сиңа. Мин бәхетле синдәй балам булганга. Чөнки минем бар моң-зарымда, серләрем дә сиңа сыя. Алда да ихластан сезгә Рамил белән бер-берегезне яратып, парылы килеш, күгәрченнәрдә гөрләтеп яшәргә яшсын. Балаларыгызны олы сөенештә, һәр казанышларына куанып үстерергә насыйп булсын. Минем өемдә сез һәр вакыт зарыгып көткән кунаклар булып калырсыз. Бәхетле бул балакаем. 40 тулды кадерлебез, котлыйбыз бәйрәм белән. Шатланалар бергә бүген дус, туган, күрше-күлән. 40 яшьтә ал чәчкәдәй, бик гүзәл күренәсең. Шын күңелдән барсына да ихластан сөенәсең. Теләгебез йөрәгеңдә тазалык һәр чак булсын. Бәйрәмеңнең хөрмәтенә күңелең шатлыкка тулсын. Балаларың сөендерсен, ирең яратсын һәр чак. Шул вакытта гомерләрең бик бәхетле булачак. Кабул итеп ал бездән син бар изге теләкләрне. Сайлап куйдык иң матурын балакай бүләкләрне. Кадерле Гөлфия Исмәтовна, юбилейлы туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп йөрәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем диям. Туган көнең белән котлап җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Бәхетле булып кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, баранды да югалма. Арама ағып суларға яшьлең сызланып, отырма туган күндә яшьләрең ышыланып,
zincirler nazlap seni. Baş giysinler koyunlar, sayrar kuşlar koyun sayın, zindayınla sayraplar. Bəxtli bulup koydu kürme, sadışlarga uralma. Tuğan günün yaklı bulasın, varangıda yoğalma. Bəxtli bul koydu kürme, sadışlarga uralma. Tuğan günün yaklı bulasın, varangıda yoğalma. Barınızda kutlayın. Dua günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Gözüller kibik sarılanma, kışlar kibik oğarma. Şeyler kebek yağımla bul, ömrünü bağla nazlarga. Gelir bəxit bik gütürüp, şadlığında küp bulur. Aziz enken bulak gitken, inzur bulak şul bulur. Bəxtli bulup koydu kürme, sadışlarga uralma. Tuğan günün yaklı bulasın, varangıda yoğalma. Bəxtli bulup koydu kürme, sadışlarga uralma. Tuğan günün yaklı bulasın, varangıda yoğalma. Tuğan günün yaklı bulasın, varangıda